Яшьлек без сарайында инвалидлар 10 көнлеге кысаларында үткәрелүче чара. Социаль яклау бүлеге берничә сәгатькә генә булса да балаларны ял иттереп, кәефләрен күтәрү өчен тырыша. Балалар янына зур панда да килде. Мондый чаралар сабыйларның әниләре өчен дә бик кирәк. Районда 171 физик мөмкинлеге шикле бала исәпләнә. Сегодня действительно первое мероприятие. Мы сегодня открываем декаду инвалидов ежегодным таким уже добрым традиционным мероприятием, которое проводим традиционно, повторюсь, на базе Ледового дворца Ешлек. Мероприятие подготовлено силами управления спорта, дворцом Ешлек, ну и, конечно, нами, Центром социального обслуживания. Яшьтәшләре белән аралашу мөмкинлегеннән мәхрүм булган сабыйлар өчен мондый очрашуның әһәмияте зур. Алар бик теләп ойыннарда катнашалар, аралашалар. 11 яшьлек Тимур Тимофеевның бәйрәмдә беренче генә катнашуы. Ул бирегә әнисе белән килгән. Мне понравилось аниматроники, и это все мне понравилось. Бәйрәм дебегендә, конечно, бик теге сөенечле бәйрәм түгел инде. Бик кирәкле унийлар. Балалар очрашалар, берсе белән аралашалар. Бик күңелле, бик кирәкле унийлар. Оештыручыларга бик рәхмәт. Аю белән уйнап күңел ачканнан соң бәйрәм чәй өстәле артында дәвам итте. Теләге булганнар тимер аякта шуарга дип боз өстенә ашыкты. Араларында беренче тапкыр тимер аякта шуучылары да бар иде. Иң мөһиме бу чарада уңай хис тойгылар, күтәренке кәеф һәм яңа дуслар табу мөмкинлеге. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.